Чемек, кышлар тауы, хәм сатмыш, бір қорасан кішкене генә ауыллар кебек, ләкин аларның 600 йыллық тарихы бар. Әлеге ауыллар тарихын ирәнү, республика тарихын ирәнүдә башлангыч булып тора. Апас районы якташлар җәмгыяте бүген милли китапханәгә берничә ауыл тарихына багышланган китаплар бүләк итте. Барысында диярлек журналист Хәмзә Бәдретдинов язган. Күптән түгел генә Болгар дигән атлас чыкты. Анда бер карта бирелә. Ул картада 12-нче гасырда чыккан карта, шунда сатмыш бар. Менә бик гаҗәп бит. Әле моңар сезрәдерге 300-400 ел яшьтер авылга дип. Быел 2020 елына 600 ел булды. Наил Галиуллин үз авылы тарихы турында сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин. Китапка мәгълүматларны алар Хәмзә Бәдретдинов белән туплый. Гаилә шәҗәрәсен ясау мөмкинлеге дә туа. Ә китапның эчтәлегенә килсәк, 1800-нче елларда авыл мулласы язып калдырган чыганакларга таянып языла. Кая гына барсак та алып барабыз. Россиянең төрле шәһәрләрендә, төрле шәһәрләргә кем бара, кем шуның артыннан җибәреп, менә дә шушындый бер Америка, Арканзас штатындағы университетқа да, аның библиотекасында да бұл біздің кітап сақлана, мен алардан келген шындай рахмет хаты бар. Апас районы якташылар жамғыяты ауыллар турында дистелеген кітап шығарған. Қадірлі еткерлеріні барлау олға табыда дәуам итешек дейлер. Райондағы мешітлер тарихын жилған бар шындай мәғлүмәтлер. Оның үсінде Татар ауыллары халкыбызның үткәнен һәм киләчәген шагылдыручы көзге. Шуңа да салалар тарихына багышланып язылган китаплар районда гына түгел, ә ил күләменә чыгарылырга тиешле милли китапхана җитәкчелеге. Бу китапларның китапханада туплануы, чыга баруларның әһәмияте бу безнең халкыбызда бигрәк тә яш буында, аларның да бу эшкә һич шиксез җәлеп итәргә кирәк, милли горурлык хисләре тәрбияләү өчен һич шиксез бик әһәмиятле һәм мөһим. Авыллар тарихына багышланган китап һәм кул язмаларны милли китапханәгә һәркем тапшырала. Шулпан Касымова, Иршат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.